Мен машинамны ничек урлауларын күрдем. Қарақ башта машинаның ишеген ватып ачты. Аннары утырды да китте. Мен аның йөзен ачык күрдем. Күрсәм, мен ул кешене таныйм. Мен машинамны урлаган каракның йөзен хәтерлим. Ул куркыныч, бик куркыныч кеше. Мен шаһид. Шаһид дөресен сөйләргә тиеш бит. Нигә Әминә Мөнировна машина турында сорады? Ул минем машинаны урлауларын белгәндер. Тик ул аны каян белсен? Әллә үзе минем машинаны урларга кушканмы? Юктыр. Ул карак Әминә Мөнировны да эшлиме әллә? Нигә мин аны элек күрмәдем? Әминә Мөнировнага минем иске машина нигә кирәк булсын? Аннары мин банкка баруымны әйтмәдем. Башка әллә нинди уйлар килә.